Hayırlı gün. Hürmetli Devlet Soветы депутатлары, отырышта катнашучылар, исәнмесез. Дәүләт Советының 42-нче утырышы беренче булып сүзне бала хокуклары буенча вәкаләтле вәкилгә бирделәр. Ирина Волонец әйтүенчә, аңа узган ел 2000-гә якын мөрәҗәгать килгән, 358 мәсьәлә шәхси контрольгә алынган. Мөрәҗәгатләрнең һәр 5-нчесе мәгариф өлкәсенә кагыла, һәр 2-нчесе балалар бакчаларында урын җитмәү буенча. Шулай ук әти-әниләр мәктәпләрдә урын җитмәүдән, укучыларга 2 сменада укырга туры килүдән зарлана. Как Куйки деревни, да, или, например, район, где Вишневка, там. Кыек Вишневка бистәләреннән балалар үзәккә йөрергә мәҗбүр, мәктәпләрдә урын җитмәү проблемасы бар. Аны безгә федераль үзәк белән бергә хәл итәргә кирәк. Балалар бакчаларына ремонт ясыйсы бар. Казанда гына шунда 159 бакча исәпләнә. Инфраструктура мәсьәләләреннән тагын да җитдирәк темага күчеп, Ирина Волонец имин булмаган гаиләләрнең артуын әйтә. Бу төп проблема. Инвалид бала тәрбияләүче гаилә башлыклары эшчәнлеккә бирешә. Әти-әнинең ваемсызлыгыннан балалар интегә. Алар приютларда еллар буе яшәргә мәҗбүр. Андый балалар саны 1 ел эчендә 30%-ка арткан. Сабыйлар үз әти-әниләре тарафыннан рәнҗетелгән очраклар да бар. Шундый мисалларның берсе узган ел ноябрь аенда булды. Әни кеше кечкенә кызын кыйнап, ялангач килеш балконга чыгарып бастыра. Һәм шуны әтисенә үч итәм дип видеога төшерә. Бу очрак тиешле органнарның вакытында күз-колак булмавыннан ди Ирина Волонец. По итогам проведенной проверки установлено, что по данной семье было выставлено 3 сигнальные карты. Тикшерү барышында шул ачыкланды, әлеге гаиләгә 3 тапкыр кисәтү ясалган булган инде. Кайбер оешмаларның проблеманы хәл итмичә, формаль карашы бала хокукы үтәлмәүгә китерде. Әти-әниләрнең эчкечелеге темасына килгәндә депутатлар күп катлы йортларда алкоголь сатуны тыярга тәкъдим итә. У нас есть прекрасная программа Раисы Республики Татарстан, значит, наш двор. И что получается у нас? Значит, делают, особенно в новостройках, красивые дома, красивый двор, но в этом же, на первом же этаже по 4-6 алкогольных магазинов открываются. Конечно же, нам нужно добиться запрета, но это уже больше мы на вас рассчитываем в этом. Давайте в Татарстане сделаем пилотный регион по запрету продажи алкоголя. Шулай да бала хукуклары буенча вәкаләтле вәкил үз чыгышында төп проблеманы әйтмәде, әллә әйтергә теләмәде. Депутатлар сорагач, кырыс фактлар ачыкланды. 1 ел эчендә Татарстанда яшүсмерләр арасында үз-үзләренә кул салу очраклары 1-1, 11-дән 22-гә кадәр арткан. Иң кечкенә дигәндә 13 яшь, сәбәпләре күп төрле. Гаиләдә аңлашу булмау, баланың ялгызлыгы һәм башкалар. Не мы разве с вами переживаем, когда получаем информацию о бесконечных разводах вновь появившихся семей, детей, оставшихся без попечения, родителей. И мы эти вопросы поднимали на заседаниях комитета. Балалар сәламәтлегенә кагылышлы мөрәҗәгатьне депутатлар Россия Дәүләт Думасы рәисе Вячеслав Володинга юллады. Ул орфан авыруы булып сирәк диагноз куелган балаларга 14 төрле кыйммәтле даруны төбәкләрдән түгел, федераль казна хисабына алуны күздә тота. Актуальность этой проблемы имеет место не только для Татарстана, а для всех субъектов Российской Федерации. Бүген депутатлар алдында Татарстан рәисе каршындагы эшмәкәрләрнең хокукларын яклау буенча вәкаләтле вәкил дә чыгыш ясады. Фәрит Габделганиев 3000-гә якын мөрәҗәгать алган. Аларның күпчелеге икътисади вәзгыять, чикләүләргә, логистика мәсьәләләренә кагыла. Логистика, товарны сатып алу, башка илләрдән китерү, ул илләргә түләү. Шуның өчен электрон сәүдә, ул да бик зур сыралау тудыра. Әйтәбез икән, без казнада торабыз, без моны күзәтеп торабыз. Электрон сәүдә барлыкка килде. Ә менә авылларда булса, кайсы бер кибетләр ябыла башлады. Чөнки аларның хәзер товарлары biz шул интернет челтәре аша алабыз. Суд приставлары хезмәте эшчәнлеге турында Татарстандагы идарә җитәкчесе Әнвәр Закиров бәян итте. Хезмәт хакларын һәм алимент түләтүгә игътибар иткәннәр. 3 миллионнан артык эш каралган, 16 миллиард сум түләттерелгән. Бүген депутатлар караган күпчелек законнар Россиянең яңарган конституциясе нигезендә безнең кануннарга үзгәрешләр кертүгә бәйле иде. Әйтик, Татарстан җитәкчесе атамасын рәискә үзгәрткәч, безнең 58 канун проектын төзәтеп язарга туры килде. Бүген депутатлар бу үзгәрешләрне хуплады. Фәрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.